Соңгы тапкыр халык санын исәпкә алу нәтиҗәләре буенча Самар өлкәсендә 126 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. Бу төбәктә бүген 95 мәхәллә һәм 84 мәчет теркәлгән. Самар шәһәрендә һәм Гали авылында 2 мәдрәсә эшләп килсә дә, авыл мәчетләрендә имамнарга зур кытлык бар. Яшь имамнар проблем, чөнки укып бетерәләр, җибәрәбез, шунда барыгыз дип кирәксенәләр. Но тәэмин итерлек дәрәҗәдә тота алмыйлар авыллар, чөнки авыллар кичкенә. Анда инде пенсионер буларак кеше эшли, пенсиясе шунда 3-5 мең зарплата алып эшли алалар. Инде яшь кеше 5 меңгә эшли алалар. Самарлылар зур авырлыклар белән булса да, узган гасыр азагында шәһәр үзәгендә җәмигъ мәчете төзү өчен урын алуга ирешәләр. Самар җәмигъ мәчете 1994 елда төзелә башлый һәм 1999 елның җәендә ачыла. Әлбәттә инде ул шушы Самар шәһәрендә яшәүче малтабарларның, гомумән шәһәр халкының һәм шулай ук Самар өлкә хөкүмәте ярдәм белән төзелә. Төбәкнең татар милли хәрәкәте ветераны Идеал ага Галәүдинов сүзләренә караганда, әлеге мәчет Чечня Республикасыннан кала Европада иң зурсы. Аның манарасының биеклеге айына кадәр, ярым айга кадәр 63 метрны тәшкил итә. Җиребез бирде участогыбыз 1 гектар ярым чамасы. Менә бу мәчет инде, була аның 6000 квадратный метр аның мәйданы. Bir de zor meclislerde, zor bayramlarda, mesela gayet bayramlarında 8 mingə yakın kişisi. Мәчет һәм аның янәшәсендә урнашкан мәдрәсәнең эшчәнлеген тәэмин итү, гомумән хуҗалык эшләрен алып бару өчен берничә дистә кеше хезмәт күрсәтә. Зарплата, тут су, бик күп акча китә, сарыф ителә, коммунальные услугыларга белән. Мондагы бу мәһабәт мәчетне күрергә, традицион ислам дине тарихы белән якыннан танышырга бирегә ел дәвамында туристлар килә. Махсус экскурсовод аларны мәчет заллары буйлап сәяхәт кылдыра, 3нче катта урнашкан ислам мәдәнияты музее экспонатлары белән дә таныштыра. Мәчет янәшәсендә генә 1998 елда ачылган Нур мәдрәсәсе эшләп тора. Анда Идел буе төбәкләреннән килгән балалар белем ала. Мәдрәсәдә общий бер 100 кеше укый, безнең мәдрәсәбездә балалар йөзләп укыйлар. Безнең детский клубларыбыз бар, балалар өчен анда бер 20-30 кеше укый. Монда инде мәчеттә безнең основной хатын-кыз гына укыйлар. Самар диния нәзарәте төбәк татар автономиясе белән берлектә 2003 елда 2000 тираж белән татар һәм рус телләрендә Сәлам дигән газетада чыгара. Мөфти Талип хәзрәт белдергәнчә, бу халыкка дин турында дөрес һәм тулы мәгълүмат бирү өчен бик уңайлы алым.